Тапшыруыбызга тагын бер матур кытлау хатын без Зур Чирклей авылыннан алдык. Бүген үзенең күркәм туган көнен милләттәшебез Куликов Айсә Идрис улы каршылый. Аңа 58 яшь тула. Шушы матур гомер бәйрәме белән аны чын күңелдән тормыш иптәше Наҗия Хасановна, балалары Рафаил, тормыш иптәше Роза, Усман, тормыш иптәше Нурия, аныклары Айнур, Диния, Камил, Алихан кытлылар. Безнең якыныбыз гаиләдә 3нче бала булып дөньяга килә. Ишле гаиләдә туса да эшнең ни икәнен бик яхшы аңлап һәм өйрәнеп үсә. Яраткан тормыш иптәше белән бергә 35 ел гомер кичереп, 2 тәртипле, акыллы улларын тәрбияләп үстерәләр. Бүген бәйрәме көнне аны әзрак назлап аласы килә. Беләбез әти, артык игътибарны яратмасаң да, бүген аеруча яратасы килә. Салаватның җыры бик дөрес. Яшәгән кадәр яшәмәс дип бит ул әти-әниләрне. Шуңа күрә сине туган көнең белән дә Мәрҗән туйыгыз 35 ел бергә гомер кичерү көнегез белән дә кытлап китәбез. Без сезне нык яратып, хөрмәт итүебез турында да белдерәбез. Раббым алтын, бриллиант туйларыгызга җитешегез. Гомер көзегездә безнең бар казанышларга шатланып яшәргә, тигезлектән насыйплар кылсын. 2 канат белән кагып, безгә дә очарга җиңел бит. Шуңа күрә сезнең исәнлек безнең туры бәхет юлы. Кадерле әтиебез, ихлас күңелдән сине туган көнең белән кытлыйбыз. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Алар иксез, чиксез. Синең кебек сабыр, михрибанлы, саф күңелле әтиләр бик сирәктер. Син безнең таянычта, ышанычта, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да. Үстердең, кеше иттең. Барыбызда мең рәхмәтләр укып, озын гомер телибез сиңа. Киләчәктә әни белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта картаерга насыйплар булсын үзегезгә. Котлы булсын әти, туган көнең, кояш кебек балкый йөзләрең. Кайгы хәсрәт күрми, шатлык белән үтсен синең гомер көзләрең. Гомер үтә диеп, моң сулатма, өмет гөлкәйләрең сүнмәсен. Алтын төсендәге якты көннәр барыр юлларыңны бизәсен. Матур тормыш, сәламәтлек теләп, туган көнең белән кытлыйбыз. Шатлык белән озын гомер үтеп, яшәвеңне генә телибез. Кытлы булсын әти, туган көнең. Без барыбыз шушы теләктә. Бүгенгедәй шат, елмайган йөзең, шатлык өсти безнең йөрәккә. Тормышта син ныклы терәксең, безнең өчен һәр чак кирәксең. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур. Рәхмәтлебез сиңа мәңгегә. Син булганда без бәхетле, синең белән якты көнебез, безнең белән син дә бәхетле бул. Сиңа озын-озак гомер телибез. Әткәй, гомерең хәзинәсенә өстәлде тагын бер ел. Моңайма еллар үтә дип, елмай син, бәхетле бул. Котлы булсын бәйрәмең, тыныч булсын күңелең, шатлык, сөенечләр белән тулы булсын гомерең. Ямлы еллар, ямлы көннәр телибез чын йөрәктән. Һич кичекми чынга ашсын безнең күркәм теләкләр. Кадерле Айсә Идрисович, бар якыннарыгызның икеләтә гомер бәйрәмегез белән котлавын күркәм җыр дәвам итә. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Yaşağın, minің yaşağın xətərliyim.